Devam etamiz. Ham ekranlar oldina Zo'r Chirkley ovulida dunyoga kelgan hurmatli millatdoshimiz Rahmayev Ravil Shamil o'g'lini chaqirib olamiz. Bugun ol o'zining 65 yoshlik yubileyli tug'ilgan kunini qarshilay. Şuşa unutulmaslik g'amir tantanasi bilan ixlosdan ona turmush iptashi Rushaniya, ullari Ildar ham Rinat, kelinlari Nuriya ham Maryam, oniklari Islom, Leysan, Jamila ham Kamila qutlab, yurak turlaridan urg'ilib chiqqan жылы tilaklarini yetkiralar. Qadrli turmush iptashim, birdan-birim, yuragimdan toshib chiqqan hislar tong jillari osha sing'a qutlov bo'lib borib berishsin. Sen bulduqlı ir, ullarыбыз үшін qayg'ir to'shamati, barliq tuğan do'stlaring үшін tüplü kengashchi. Sening bilan gina, hatta qora kunda bütün qayg'ularim yo'g'ala. Sening bilan gina urmagulday birga yashaw rahat yoqdi dunyoda. O'zing ulug'ayib jetkanda, yanashangda isen atiyani bulu, ulu baxit, deb davom etalar qutlov xatin sizning bolalaringiz. Менә инде әткәйебезнең юбилее. Без бу гомер бәйрәмен көтеп алдык. Бүген инде бар бала оныклары җыйналып, әткәйебезгә мәдхия җырлыйсыбыз килә. Газиз кешебез. Меңләгән гомерләр бирелмәсә дә, никадәр язганын безнең белән бергә, әниебез белән тигез гомер итеп, саулыкта, шатлыкта яшәгез. Бала чактан ук ялкау булмаска, гел эшкә өйрәттең безне. Бүген шушы тәрбияңнең җимешләрен татыйбыз һәм аның өчен олы рәхмәтләребезне белдерәбез. Синдәй гүзәл кешеләр юктыр бу дөньяда. Әткәйебез җилдәй җитез, яшендәй яшни һаман. Артта калды кайгылардан агылган зәңгәр томан. Армый-талмый тормыш җыйдың, арттырдың нәсел җибен. Котлыйбыз ихлас күңелдән яратып сине бүген. Аз дисәгез, яңгыраган сезнең өчен рәхмәтне Телибез без биек таудай олы булган бәхетне. Котлы булсын туган көнең, картаерга ашыкма. Алда килгән картлыгыңда сагышларга юлыкма. Әтиебез үлге үрнәгебез. Без анарга карап яшибез. Аның әйткән сүзеннән чыкмыйча, ни бар эшне шөкер эшлибез. Рәхмәт әти, шундый булган өчен. Озак типсен синең йөрәгең. Бигрәкләрдән нык һәм олы бит ул, газиз әткәй синең кирәгең. Саулык телик, ул бит иң зур байлык, ә калганын үзең булдырдың. Шөкер Алла, нинди күркәм гаилә бу дөньяга әти тудырдың. Әниебез белән икәү бергә 100 яшьләргә кадәр яшәгез. Элеккечә татлы мәхәббәттә, яшеннәрдәй алда яшнәгез. Кадерле Равил Шамилевич, яраткан хатыныгыз һәм бала оныкларыгыз махсус сезгә дип күркәм җыр бүләккә юлладылар. Әйдәгез, рәхәтләнеп тыңлыйк әле. Тәкләп син алып чыктың безне, олы юлга тормыш юлына. Синең үрнәгеңдә яшәгәндә, сынатмабыз гомер буена. Туган көннең иң зур кунагы син, кадерле без газиз кешебез. Киң күңелле сабыр әтиебез, рәхмәт әйтеп сиңа яшибез. Көннең иң зур кунагы син, кадерле без газиз кешебез. Киң күңелле сабыр әтиебез, рәхмәт әйтеп сиңа яшибез. Тормышыбыз җайлы гына бара, әтиебез терәк булганга. Яқты йөзе жылы сүзе белән, яшәүгә дәрт биреп торганга. Туган көннең иң зур кунагы син, кадерле без газиз кешебез. Киң күңелле сабыр әтиебез, рәхмәт әйтеп сиңа яшибез. Туган көннең иң зур кунагы син, кадерле без газиз
Рәхмәт әйтеп сиңа